Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Бүгін Владимир Путин еллык матбугат очрашуын уздырды. Ул 3 сагать 56 минут барды. Шушы вакыт эчендә ил башлыгы 55 сорауга җавап бирергә өлгерде. Коронавирус таләпләрен үтәр өчен быел очрашуда 1000 түгел 500 генә кеше катнашты. Аларны залга бер-берсеннән ара калдырып утырткан иделәр. Коронавирус чикләүләре, вакциналаштыру шушы шартларда икътисад үсеше, социаль өлкәгә киткән чыгымнар, халыкара мөнәсәбәткә кагылышлы мәсьәләләр. Казаннан да сорау булды. Көннең төп вакыйгасы һәм төп белдерүләре хакында Гөлназ Сайфетдинова. Добрый день, уважаемые коллеги. Икътисадтан башлыйлар. Президент хәзерге вазгыятькә бәя бирә. Үсеш нокталары белән кызыксыналар. Хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру өчен программалар, мөмкинлекләр бар. Хәзер иң мөһиме коронавирусны туктату. Әлегә илдә вакциналаштыру темплары түбән. Коллектив иммунитет 59% тирәсе. Владимир Путин киләсе елның 2нче кварталына 80%-ка ирешербез дигән өметен җиткерде. Пандемия вакытында төбәкләргә шактый зур вакыйгалар бирелгән иде. Бүген ил җитәкчелеге аларга үз бәясен җиткерде. Руководители регионов проявили себя в высшей степени ответственно. Не боялись брать на себя сложных решений. Со своей стороны правительство, федеральный центр всегда оказывал поддержку тем регионам, которые проводили нужные решения и нуждались в поддержке, скажем, со стороны федерального бюджета. Помощь регионам кратно увеличилась. Кратно увеличилась. Вот это взаимодействие между федеральным центром и регионами и дало необходимый, нужный нам результат. Владимир Путин бүген Казанны берничә тапкыр телгә алды. Әйтик, Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан кала кайда яшәргә теләве белән кызыксындылар. Шәһәрләрне санаганда ул аларның үсеше турында әйтте. Сүз зурлары гына түгел, кичкенәләре турында да бара. У нас на юге очень хорошо развивается. Краснодар, посмотрите, как развивается. Прибрежная зона, как развивается. Крым. Вот мы сейчас, опять возвращаясь к инфраструктуре, говорим о развитии восточного полигона, но не только, а вот, скажем, Москва, Казань, потом дальше туда до Тюмени мы, в принципе, предполагаем дотянуться, потом закольцевать эту дорогу. Все это дает возможность людям чувствовать себя в такой благоприятной среде. Татары, да? Пожалуйста. Татарстан журналистына сүзне Владимир Путин үзе бирде. Казан First интернет басмасыннан Кирилл Шлыков күп балалы гаиләләр темасын күтәрә. Аларга федераль программа буенча җир бирелә, башка шартлар шу исәптән инфраструктура каралмаган. Чаллының подсолнухи, Казанның Сыкуры һәм Каймары бистәләрендә шундый мәсьәлә бар. Может быть, отдельную федеральную программу сделать, под программу в национальном проекте, возможно ли это сделать, и что вы, как президент и глава государства, планируете делать для того, чтобы развивать программу по выделению участков именно многодетным и развитию этих территорий? Спасибо большое. Вы знаете, очень правильная постановка вопроса, Кирилл. Значит, у нас ведь, я говорил в самом начале, огромные деньги выделяются на развитие инфраструктуры. И нужно просто вписать эти потребности в реализацию проектов, о которых вы сейчас сказали, и в реализацию проектов инфраструктурного развития территорий. Я просто пометил для себя, мы обязательно такую задачу перед правительством поставили и перед регионами с тем, чтобы регионы ставили свои заявки на развитие, в том числе на региональной дорожной сети. Владимир Путин Россия төбәкләрендә яшәүчеләрне аварияле һәм тузган торактан күчерү программасының дәвам итәчәген белдерде. Будет ли признано аварийным жилье после 1 января 2017 года? И будут ли выделяться для этого соответствующие деньги? Будут. Программа готовит. Яңа ел алдыннан Владимир Путинның кыш бабайга ышану-ышанмавы белән дә кызыксындылар. Ул президентның хыялларын тормышка ашырамы? Я ему благодарен за то, что я могу с вами сегодня встречаться в том качестве, в котором я нахожусь. Еще больше я благодарен за это народу Российской Федерации, который доверил мне эту высокую должность. И надеюсь, что Дед Мороз будет сопровождать каждого из нас не только подарками, но и, самое главное, осуществлением наших планов и всей страны, и каждого в отдельности гражданина Российской Федерации. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Владимир Путин белән әңгәмә вакытында күтәрелгән мәсьәләләргә карата Татарстан белгечләре үз фикерен белдерде.
2015 елдан алып, күп балалы гаиләләрнең саны бүгенге көннән 25 меңнән 40 мең ярымга хәтле җитте һәм ул гаиләләрдә 128 меңнән артык бала тәрбияләнә. Алар өчен без аларга җир бирдек икән, алар йортны төзиләр икән, анда балалар бакчасы да булырга тиеш, хастаханә, балалар өчен бигрәк тә хастаханә булырга тиеш һәм бу мәсьәлә бик мөһим бүгенге көндә. Важно, что регионам дали возможность действовать. Республиканың үзенә кирәкле чараларны үзе кертә алуы нәтиҗәсен күрсәтте. Владимир Путин да үзләрендәге шартларны исәпкә алып эшләүчеләр пандемияны уңышлы уза диде. Татарстан шундый республика. Это дало свои результаты, потому что надо действовать на опережение. Президент үз чыгышында әйткән тагын бер тема ул вакциналаштыру. Татарстанда соңгы 2 атнада вакциналаштыру темплары акырнайды. Хәзер республикада прививка ясатучыларның гомуми күләме 72% тирәсе. Булай дәвам итсә, күмәк иммунитетка 2022 елның апрелендә генә ирешә алачакбыз. Аңа тизрәк ирешкән саен эпидемия да тизрәк бетәчәк. Президент сказал не просто посетить Казань. Президент сорауга җавап биргәндә Казанга кунакка килүне генә түгел, ә монда килеп яшәүне ассызыклады. Шәһәрдәге шартлар чыннан да бик күп россиялеләрне, чит ил кешеләрен җәлеп итәрлек. Татарстан президенты да, шәһәр мэры да шәһәр мөхитенең сыйфатлы булуына зур игътибар бирә. Основной приоритет, который сейчас ставится президентом, мэром города. Горжилфонд при президенте РТ принимает активное участие. Республикага кагылышы тагын бер мәсьәлә тузган трактан күчерү федераль программасы. Татарстан президенты каршындагы дәүләт трак фонды аның буенча актив эшләй. Бу максаттан декабрьдә генә Казан башкарма комитетына Салават күпер трак районыннан социаль ипотека буенча төзелгән йортларда 206 фатир тапшырдык. Горожане получают жилье за счет государства. Матбугат очрашуында Татарстаннан 5 журналист катнашты. Алар арасында Новости Татарстан тапшыру хәбәрчесе алып баручы хезмәттәшебез Лена Зинатуллина да бар иде. Ул тәэсирләре белән телефон аша уртаклашты. Искиткеч хис кичерешләр, шул кадәр журналистларны башка бер кайда да очратып булмый. Мин президентның матбугат конференциясендә беренче тапкыр катнашам, шуңа чыгыштыра алмыйм. Быел 500 журналист кына килгән булса да, барысы да бик актив иде, барысы да плакатлар, сораулар әзерләп килгән. Урыннардагы хакимият халыктан алынган гүзерләргә, зорларга вакытында җавап бирергә тиеш. Бу мәсьәләләрне көн сайын контрольдә тотарга кирәк. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов муниципаль берәмлекләр съездында шулай дип белдерде. Быел инцидент менеджмент системасы аша 55 мең мөрәҗәгать алынган. Иң еш яңгыраган темалар тирә юньне тәртипкә китерү, трак коммуналь хуҗалык, юллар, җәмәгать транспорты, социаль хезмәт күрсәтү. Иң күп мөрәҗәгатьләр Чаллы, Казан, Түбән Кама, Алабуга, Әлмәттән килгән. Съездда тагын нинди мәсьәләләр күтәрелде? Илгиз Шакуров репортажы. Это тебе в кабинет, а остальное везут. Яңа елга районнар яңа машиналарда керәчәк. Аларга бүген президент Рөстәм Миңнеханов 69 берәмлек коммуналь техника тапшырды. Новый год для кого? Новый год отдых для наших муниципалитетов. Это двойная нагрузка. Обеспечить дороги, обеспечить чистоту, тепло, газ, электроэнергию. И, конечно же, вот эта техника уже в этот Новый год будет помогать нам решать те задачи, которые возникают. Якын арада районнарга тагын 86 яңа техника тапшырылачак. Менә бу техникалар беренчедән юлларны чистартырга безгә ярдәм итә. Хәзер бит инде безнең юллар эшләнде, тротуарлар эшләнде. Аларны чистартырга кирәк. Халыкка өйрәнде, шулай булырга тиеш тәгән. Былтыр менә 7 техника кайткан иде. Менә быел амкадор бирәләр безгә. Яңартабыз техникаларны. Эшләргә җиңел. Республикада бик күп эшләр эшләнә. Эшләгән саен эш кимеми күбрәк кенә. Эш артагына ди президент. Соңрак район һәм авыл җирлекләре башлыклары съездга җыелды. Соңгы елларның төп темасы коронавирустан башлыйлар. Олы яшьтәгеләр арасында вакциналаштыру акрын бара. Президент бу мәсьәләгә игътибарны арттыруны сорады. В этой части вы не дорабатываете. У нас 60+, а очень большое количество людей не вакцинировано. А кто это может сделать, кроме нас? Без вас мы это не можем сделать. Но другого пути нет, кроме вакцинации. Пандемия республикада электрон сатулар үсешенә китергән. Хәзер Татарстанда 16 меңнән артык җитештерүче үз товарын интернетта тәкъдим итә. Киләсе ел республикада цифрлаштыру елы дип игълан ителде. Президент бу өлкәдә дә эшне туктатмаска кушты. Районнардагы проблемалар турында да сүз булды. Безнең авылларыбызда суык линиялары тузган, инде аны яңартырга кирәк. Менә үзара салымда без инде бик лидер районнарның берсе бу үзара салымда катнашучы. Аңа да карамастан безнең
әле су мәселесі бик кыткый калып килә. Су проблемасы күпчелек районнар өчен актуаль. Моннан тыш юлларны яңарту, кадрларны җәлеп итү буенча да эш алып барырга кирәк диелде. Шәһәрләрнең исә үз проблемасы. За последние 5 лет Соңгы 5 елда җәмәгать транспортында йөрүчеләр 2 тапкыр кимеде. Бу бөтен шәһәрләрдә дә шулай. Транспорт хезмәте өчен китә торган чыгымнар мәддәсен шәһәр һәм район бюджетларына кертүегезне сорыйбыз. Президент транспорт өлкәсендә системалы эш кирәк булуын һәм бу хакта аерым сөйләшү булачагын әйтте. Урыннарда бу эш тиешле күләмдә оештырылмаган. Казаннан ярдәм бирегез дә, шуның белән юк. Үзегезгә дә эшләргә кирәк урыннарда. Бар ул мәсьәләләрне карыячакбыз. Транспортный схемалар буенча да бүтәнендә. Республиканың муниципаль берлекләре 12 федераль проект 44 республика программасында катнаша. Моның өчен 96 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Илкүләм проектларның ничек үтәлүен съездда фотолар ашада күреп була иде. Илкүләм проектлар Татарстан 2021 конкурсына килгән эшләрне бер күргәзмәгә җыйганнар. Беренчедән максат бу милли проектлар һәр бер кешенең яшәешен үзгәртүен күрсәтергә. Беренчедән аны кешене таныштырырга, икенчедән кеше үзләре дә катнашып, үзләре катнашу бу милли проектларда. Киләсе елда федераль проектлар һәм республика программаларын гамәлгә ашыру дәвам итәчәк. Муниципалитетларның мөрәҗәгатьләрен исәпкә алып, кайбер юнәлешләр буенча финанслау арттырылачак. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Нефть химиясе өчен нәтиҗәле экологик технологияләр, микробларны юк итүче полимерлар, җитештерү тармагы өчен инновацияле тәкъдимнәр. Россиянең 4 компаниясе Татарстанга шундый проектлар алып килгән. Аларны Татнефтехиминвест холдинг оешмасының Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә үткән директорлар советы утырышында тәкъдим иттеләр. В мире происходит много чего, что сегодня нету, завтра появляется. Хөкүмәт йортындагы бу җыелыш нәкъ менә иртәгесе көнне кайгырту максатыннан оештырылган. Сәнәгать милке федераль институты Татарстанның нефть, газ һәм химия предприятиеләренә яңа продуктларга лицензия алуда булышуны тәкъдим итә. Бу хезмәт эшләнмәләрне бәяләргә, базарга чыгарырга һәм патентны сакларга ярдәм итәчәк диләр. Казан IT паркында үсеш күзәтелә. Ул технологияләр скаутингында алдынгылар рәтендә безнең тәкъдим инновацияләр үсешенә, кече һәм урта предприятиеләргә ярдәм итәчәк. Оборона сәнәгате эчендә яңалык бар. Инновациялар юнәлешендә эшләүче Обнинск оешмасы космос һәм авиация техникасында кулланыла торган полимер композитлар, броня пыяла һәм машина төзелешендә кулланыла торган саклаучы катламнар тәкъдим итә. Без Алабуганың пыяла җитештерү заводы эшчәнлеге белән таныштыганда бик күп керамика кулланыла. Чит илдән кертелүче чималны алыштыра һәм чыгымнарны киметә ала торган тәкъдимебез бар. Татнефть тоже очень много в этом направлении движется, может быть, объединиться, там посмотреть наши Фатович. Мәскәү компаниясе вәкиле зур заводларда экологик технологиялар кертү тәкъдимен җиткерде. Юынтык суларны чистарту, калдыкларны киптерү, тирә-юньне пычратудан саклаячак ди. Бу юнәлештә президент экология һәм төзелеш министрлыкларына күрсәтмә бирде. То, что вот вы сказали, нам интересно посмотреть. Может быть, ленточные более производительные, посмотреть надо. Түбән Новгород белгечләре вируслар һәм бактерияларны тиз арада юк итүче полимер уйлап тапкан. Яңа технология сәнәгатьтә, медицинада, полиэтилен җитештерүче заводларда файдалы булырга мөмкин. Снижение количества вирусов, микробов. Теләсә кайсы бинада вирусларны киметергә мөмкин. Хастахана, мәктәпләр, балалар бакчалары булсынмы, һәммәсен полимерлар ярдәмендә эшкәртергә мөмкин. Бу бик нәтиҗәле. Нижнекамск, Арсинтез, Сибуровцы. Давай посмотрим. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, узып баручы ел нефть һәм нефть химиясе тармагы өчен уңышлы булды. Төрле проектларны тормышка ашыруда ярдәм иткән өчен президент Сибур җәмгыятенә рәхмәтен белдерде. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов республиканың элеккеге прокуроры Сәйфихан Нәфиевка мемориаль токташу тантанасында катнашты. Бу вазифада Нәфиев 1992 елдан 2000 елга кадәр эшли. Аннан соң Татарстан Конституция суды рәисе була. Әлеге эшкә аның кандидатурасын республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев тәкъдим итә. Халык мәнфәгатьләрен яклаудагы фидакарь хезмәте һәм канунга тугрылыгы өчен Сәйфихан Нәфиев Россия һәм ТАССРның ат казанган юристы исеменә лаек була. Бүген мәрмәрдән ясалган хәтер токтасын Казанның үзәгендә Татарстан Конституция суды бинасы диварына урнаштырдылар. Быел Сәйфихан Нәфиевка 80 яшь тулган булыр иде. Әлбәттә, бүген бик зур тантана. Сәйфихан Хәбибулла улына мемориаль тақта ачабыз. Әлбәттә, ул республика тормышында бик зур эз калдырды. Прокурор булып эшләгәндә, Конституционный судта эшләгәндә, кеше буларак та бик яхшы, күңелдә гел яхшы фикер белән кала торган кеше бул безне истә тора. Шуңа күрә бу эш бик мөһим, бик кирәк.
Һәммәгезгә дә кем булыр монда килгән, зур рәхмәт. Хәерле сәгатьтә булсын. Для нескольких поколений прокуроров, юристов республики. Татарстан прокурорлары, юристлары өчен Сәйфихан Хәбибуллович бүген дә остаз булып кала бирә. Аның гамәлләре гел үрнәк. Сәйфихан Нәфиев турында булган якты истәлекләр мәңгегә йөрәкләребезгә уелган. Рөстәм Миңнеханов модуль компаниясе генераль директоры Александр Альшулер белән очрашты. Бу оешма 25 ел дәвамында бөтен дөнья буенча транспорт экспедиторлык хезмәте күрсәтә. Татарстан президенты аның җитәкчесе белән йөкләрне ташу, озатып бару һәм саклау өлкәсендәге хезмәттәшлек турында сөйләште. Татарстанда татар телен камил белүче журналистларга кытлык газета, журналлар абунәчеләргә вакытында барып җитми, элемтә бүлекчәләрен ябалар. Бүген әлеге көн үзәк мәсьәләләр хакында татар телле матбугат чаралары вәкилләре Татарстан президент аппараты җитәкчесе Әзгать Сәфаров белән очрашуда фикер алышты. Проблемаларны хәл итүнең нинди юллары бар, хәбәрчебез Фәйрүзә Мәҗитова белеп кайтты. Республиканың Татмедиа масса күләм коммуникацияләр агентлыгындагы бу очрашуда татар газет журналлары мөхәррирләре иң көнүзәк мәсьәләләрне атады. Фикерләрен алар президент аппараты җитәкчесе Әзгать Сәфаровка җиткерә. Проблемаларның иң җитдие редакцияләргә татар телле журналистларның җитмәве. Аеруча бу хәл районнарда, шәһәрләрдә һәм районнарда татар телле белгечне табу нык авыр. Әле урыс теллесендә табып булмый. Кызганычка каршы соңгы елларда бюджет урыннары белән теле белгечләрен әзерләү туктатылды. КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында 2 ел элек татар журналистларын әзерли башлаганнар үзе. КФУның журналистика югары мәктәбендә 7 бюджет урыны бар. ТНВ каналы махсус грант игълан итеп татар журналистларын укыта. Үзебез үстермәсәк, балаларны, студентларны яшәмәй. Яшь белгечләр укып бетергәч алган һөнәрләре буенча эшләсен өчен хезмәт хакын арттыру зарур дип кайбер мөхәррирләр. Бөтен әйбер зарплата белән бәйле. Русча яза торган журналистлар уртача 50-55 мең сум ала. Бүгенге көндә татар журналистлары 30-35 мең. Күп дигәндә. Каждый год задачу ставим, значит, повышение зарплаты журналистов. Һәр ел буенча. Менә быел, значит, син күпмәгә артты? 13% артты. 13% артты. Икенче елга да шулай арта ул. Чыгарган газетның укучыга барып җитүе дә шикле әле. Бу хакта шәхси басмалар сөйли. Эш шунда ки, кайбер районнарда элемтә бүлекчәләре ябыла, хат ташучылар җитми. Бүген тиражларны үстерү турында хыяллану мөмкин түгел, аны саклап калу турында кайгырабыз. Тиражларның кимүе бездән тормый дип 99% ышанып әйтә алам мин. Почта бүген хат, газета, журнал таратучы түгел, әйбер сатучы. Эш шунда ки, кайбер районнарда элемтә бүлекчәләре ябыла, хат ташучылар җитми, алар булмагач матбугат абунәчеләргә вакытында килми. Biz Татарстан ішінде уйлый алмыйбыз микән? Үзебезнең Татарстанның подписной агентствосын ачу хакында, әйеме? Альтернативный. Моның өчен кануннарга үзгәреш кертергә кирәк дигән тәкъдимдә яңгырады. Закон о поддержке книгораспространения и распространения газет мы можем сделать. Надо вносить, вот время сейчас есть, давайте соберемся, уж наконец сделаем. Журналистларны төрле илләргә укытырга җибәрү кирәген дә әйттеләр, чөнки алар дөньяга киң карашлы шәхес булырга тиеш. Проблемаларны беләбез. Безнең хөкүмәт ягыннан нинди чаллар күрергә дип сөйләштек. Үз һөнәренең осталары каләм ияләренә бүләкләр тапшырдылар. Фәйрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бердәм Россия партиясе республика районнарында халыктан мөрәҗәгатьләрне тагын да активрак кабул итәргә тиеш. Бүген партиянең төбәк сәяси совет утырышының еллык утырышында Фәрит Мөхәммәтшин Лениногорский, Зәй, Түбән Камада урнашкан бүлекчәләрендә эшчәнлекне көчәйтергә чакырды. Моның өчен бөтен шартлар бар, безгә һәркемнең сорауы мөһим. Бүлекчәләрдә һәрвакыт халыкны кабул итү графигы эленеп торырга, кабул ителгән мөрәҗәгатьләрнең барысы да журналга теркәлергә тиеш дип искәртте. С объявлением заранее о том, что завтра секретарь регионального отделения Лениногорска, Бугульмы, Азнака и Альметьевска будет принимать граждан. Значит, чтобы журнал был, регистрация была, записи там были. Такие-то, такие-то люди были приняты, обращались с такими-то вопросами, взяты на контроль, и что там делается. Быел Татарстанның социаль яклау тармагындагы һәр икенче сумакча балалы гаиләләргә ярдәмгә юнәлтелгән. Бу 2021 елның төп нәтиҗәсе ди, социаль яклау министры Эльмира Зарипова. Узып баручы елга нәтиҗә ясап, ул эшсезлек дәрәҗәсенең дә пандемиягә кадәрге чорга кайтуын билгеләп үтте. Киләсе елда Татарстанда яшәгән кайбер төркем кешеләр бер тапкыр социаль акча алырга мөмкин, ул үз йортына газ үткәрүчеләргә һәм газ җиһазларын сатып алуга киткән чыгымны каплау өчен биреләчәк. Сүз Бөек Ватан сугышы ветераннары 1 һәм 2 группа инвалидлар аз керемле турында бара. Акчаның суммасы гражданнарның категориясенә карап билгеләнәчәк, әмма 80 мең сумнан артмаячак. Хәзер бу турыдагы документ әзерләнә.
Сейчас идет социальная газификация. Хәзер социаль газлаштыру программасы тормышка ашырыла. Аның турында тулырак без сезнең белән гыйнвар аенда кабат очрашып сөйләшербез. Бүгенгә карар бар, документларның имзалануын көтәбез. Бүген Республика балалар клиник хастаханәсе тәрәзәләрен кыш бабай шакып йөрде. Коткаручы булып эшләүче Татарстан студентлары авыру балалар күңелен күрүнең шундый үзенчәлекле юлын уйлап тапкан. Алар онкология, гематология һәм хирургия бүлегенә килде. Альпинист җайланмасы белән түбәдән төшеп тәрәзә аша кытлау сабыйлар өчен мөгъҗиза күренеше. Икенчедән коронавирус таралу куркынычыннан саклану чарасы да. Биеклектән курыкмаучы кыш бабайны Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Кыш бабай республиканың балалар клиник хастаханәсендә дәваланучы сабыйлар янына җигүле атлар белән килмәй, аркан ярдәмендә түбәдән төште. Палатада ятучылар өчен бу күренеш чын мөгъҗизага тиң. Коронавирус таралу куркынычы булганга кыш бабай тәрәзә шагына кытлап йөри. Все хорошо, вы порадовали людей. Балаларны шатландыруыбызга үзебез дә куанабыз. Яңа ел якынлашып килә бит. Сабыйлар мөгъҗиза һәм бүләкләр алып килүче кыш бабайны көтә. Бу алар өчен бәхетле мизгелләр. Для них это Дед Мороз означает праздник, подарки, счастье. Чулпан Хабибуллина хастаханәдә әнисе белән ята. Ул кыш бабай бүләген беренчеләрдән булып алды. 4нче каттагы палат тәрәзәсен кыш бабай шакыр дип уйламаганда идек ди. Бүген бу гаилә өчен икеләтә бәйрәм. Чулпанны өенә чыгаралар. Кайсы яраткан конфетларны күрсәтәләр абыйга? Тагын. Ага. Сәнә мармелад. Хастаханәдәге балалар өчен яңа ел акциясын Россиядәге студент коткаручылар корпусының Татарстан бүлеге оештырган. Кыш бабай яхшы физик әзерлектә дип шаярта альпинист. Шуңа түбәгә менгәндә бу дәвага тиң бүләк ди хастаханә хезмәткәрләре. Хис кичерешләре бик шат булдылар. Ул кул булгаулар, ул миңа кара дигән сүзләр, кыш бабай кил-кер дигән моментлар күз яшьләрен китерде. Хастаханәдә дәваланучы 60тан артык балага кыш бабай бүләкләре өләштеләр. Иң мөһиме бәйрәм кайфын булдыру. Шатлык хисләре савуга зур ярдәм. Илдар Сафиуллин, Маздиятдинов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, сау сәламәт булыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда болытлы көндез көчле җил чыгу ихтимал. Республикабызда һава шартлары әллә ни үзгәрми, шулай ук болытлы һәм суык. Иртәндә төнлә дә кайбер районнарда томан көтелә. Бу төньяк көнбатышның җылы фронты Татарстанга якынаю белән бәйле. Төнлә шактый суык, аязганда урыны белән температура -33 градуска җитә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә явым-төшемнәр көтелә, 25 градус суык. Ял көннәрендә республикабызда температура бераз күтәрелә, көчле җил, буран чыгу ихтимал дип кисәтә синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көндез болытты, төнлә аяза, җил төньяктан уртача тизлектә исә урыны белән көчәя. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн аяз һәм кояшлы булачак, явым-төшемнәрсез. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Ялмәт, Мамадышта алмашынучан болытлы көн көтелә, температура 22 градуска кадәр. Кыш матур хатирәләргә бай булса, җәйгә кадәр күпме вакыт калганы мөһим түгел ди акыл ияләре. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Хәтфә яфрагы сыгынтысыннан ясалган Гиделикс тамчылары һәм сиробы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне йомшарта һәм спазмны киметә. Аны яңа туган балаларга да бирергә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Санчик традицион медицинасының хәзинәсе. Энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, органлыкны бетерә. Санчи энергия һәм озын гомер чыганага. Формулян даруханәләрендә 20-ннән 30 декабрьгә кадәр Санчига 20% ташлама. Казанда бераз кар явачак, 15 градус суык, көн яктан уртача тизлектә җил урыны белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 78%. Җирнең магнит кыры тыныч түгел. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.